Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Әлмәт шәһәренең Ризадин Фахриддин исемендәге Үзәк мәчетендә Әлмәт районы мөхтәсибәте тарафыннан балалар арасында Без Тукай оныклары исемле бәйге үткәрелде. Әлеге чараның матур мизгелләрен бүгенге Ислам нуры тапшыруда сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Безнең белән калыгыз. Чарада катнашучыларны Әлмәт районы имам мөхтәсибе Фахим хәзрәт Әхмәтҗанов сәламләде. Үзебезнең бер матур гадәт иттереп, башланып китте, Аллаһка шөкер. Сезне күрәм, ел тагы да әзерләнеп, бөтенләй матур күзәкләр киеп, татарча киенеп, калфаклар киеп, түбәтәйләр киеп килгәнсез. Бу безнең өчен бик зур шатлык һәм бик зур бәхет. Мен енді сізні шақырам шунарға, қазір сіз мәчетте бітендерме, ма өзіңізді рәхәт тұтыңыз. Ең бірінші рәхәт еттіріп болыңыз. Неге? Чөнки біз қазір уақытта мәчетте, әмма ләкин мәчетте деген сөз жәннәттә деген сөз. Жәннәттә ничек утырдык идегез? Шулай иттереп, рәхәтләнеп, эшләгез, утырыгыз, үзегезне кысып тотмагыз. Бу ең беренчесе. Икенчесе, менә без ничәнче елларда шуннан да үзебезнең телебезне, динебезне, милләтебезне әсәсләбез, үстерәбез. Бу эшне, бу вазифаны һәрберебез үзебез алып үстермәсәк, аны bir кемгә килеп безнең эшләмәй үстерми. Безнең балабыз, әтиәниләр, кемгә кирәк? Бары тик безгә генә кирәк. Ул башка бер кемгә кирәк. Шуның өчен иң әһәмиятлесе без үзебез аңласак иде, без дә бер кемгә кирәкбез. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә без кирәк. Аллаһ Тәгаләгә без кирәкмәгән булсак, безне барлыкка китермәгән булыр. Шулай без Аллаһка кирәк. Но Аллаһ Тәгалә безгә бөтен сайлау мөмкинлеген яшәү рәвешен үзебезнең булыбызга тапшырды. Димәк, без үзебезне үзебез эшләргә тиеш, күтәрергә, үзебезне үзебез тәрбияләргә, үзебезне үзебез өйрәтергә һәм үзебезне үзебез яратырга. Иң әһәмиятлесе шушы сүзләр. Үзебезнең телебезне үзебез күтәрсәк кенә, ул күтәрелә. Үзебезнең динебезне үзебез тотып күтәрсәк кенә, ул күтәрелә. Менә Коръәндә намаз уку турында шундый бер кызык аят бар. Коръәндә намаз укугыз дигән аят юк. Коръәндә нәрсә нәрсә диелгән намаз? Дин турында. Ул дигән ава торган кыйма кебек. Аны эшләргә кирәк кем? Күтәрергә кирәк. Менә ава торган кыйма кебек. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва икамис салат". Намазыгызны, дуагызны, динегезне, телегезне, милләтегезне эшләргә кирәк. Күтәрергә кирәк. Укып йөрмәгән бары тик нәрсә? Ава торган бер стена кебек ул, ава башлады икән, син аны шисен тотасың, курайсың. Ул бераздан тагын нәрсә эшли? Ауша, антары. Бу тормыш дөнья. Безнең мәшәкатьләребез, яшәүебез, настроениебез, кәефебез ничек бара беләсезме тормышта? Бара булыр. Bir düşe, bir mine, bir düşe, bir mine, bir düşe, bir mine. İң әһәмиятлесе беләсезме нәрсә? Менә балалар сезгә дә әйтә. Әтиәниләр, монда апалар, абыйлар. Иң әһәмиятлесе менә урта юл бар иде, урта юл. Кашан безнең параболар, кәефебез, күңелебез, настроениебез, аннан әйтеп вдохновениебез. Менә искә таба менә китә. Менә монда килгән вакытта управление булырга тиеш. Артык тәкәбберликкә китеп барса,
Высокомерие кетіп барса, Алланың дұшманына айленуіміз бар. Алланың дұшманына айленеміз. Параболаға кіргенде, сен анында тұтып тұра алмадың, титту. Алла тәнің дұшманына айленеміз. Титту дәкен нәтиже тұрмыш барышында, әзір мұнда ортада барғанда нормаль, стабильность деп аталабы мұнда келіп жеткенде, шылай бет, стабильность. Әзір бұл тіше стабильностьтан алысқа шықты көресіз бе, парабола. Әзір мұнда түшіп кеткенде, міне мұнда бар бик опасный нұқта. Бик опасный нұқта бар міне мұнда. Не деп білесіз бе? Қойсаңыз айта алады. Міне мұнда отчаяние деген, үмітсіздік деген орны бар. Әгер міне шушы парабола мұндан түшіп, міне мұнда сен аны өзіңді тұтып тұра алмасаң, отчаяниеға берілсең, үмітсіздікке түшсең, сен шығып кетесің. Демек, мұнда келдің, мұнда болғанда яқшы нормальды. Тіштің асқа, қазір сен өзіңді нешеге дейіш? Көтеріге дейіш сен өзіңді. Параболы бойынша сен өзіңді яңадан кері мұнда таба тіштің жіберге ярамай кері көтересің қазір өзіңді. Мұнда таба яңадан мініп кете. Мұнда тоже өзіңді нәрсені білуге керек. Границыңды. Allah Teala koygan çekten aşasın iken Allah Teala'nın düşmanına ederse bu seni harekete tarlar eder. Bu durmuş. Men de sizning biriniz de bu birden işley almayın, çığa almayın, git almayın. Yok men buna yaşay almayın, yaşasın keldi, bir başka türlü yaşayıp almayın. Bana Allah Teala şöyle tizgen parabolunu Şunun için en ehemmiyetlisi siz şu parabola olan vakitte көңіліңіз artık көтеріліп кеткен, әйтіңіз өзіңізге. Фәрән. Яхшы, әйбәт, кәйфің. Түбәгә жетті, ama lakin бел границаңны Аллаһ Тәгаләдән артык вудахны бензитіп, әлләкин булып эшләрмә, ышкынма. Тешерә башысына кергәне, киттек таскатыга бара. Бұнда да отчаяниеға беріліп, итмәк тәрізім. Қазіргі вақытта біздің татар тіліміз, нәрсеге нешікке кейді? Динімізді алымыз, динімізді шоқ параболы бара. Татар тіліміз нәрсе білен бара, параболы білен бара. Қашандар татар тілі өз дейді. Әзір киттасқа, стабильностьта татар тілі. Yok, татар тілі киттасқа бұнда параболы намазға түшті. Қазір әмішерге керек. Biz alıp terbiye geçelim. Hatta bu uğrumuyla anlarsın. Daha da geçiyor. Dinimiz başandır isteydi. Bütün neytişim bittiydi. 70 yıl. Anlarsın dağın yavalar kurtarım geçelim. Bütün neytir şu para bulunanın ağzını başında. En az katışım bitkende, ümitsizlikten ışkınmamız, en iskemingende, vысокомерие, гордыня. Bütün bir yaxşı, men әлләкім, анда тігілер deyip осыдан қара başladı mı benim anda para bağlamada болғанда? Бітті, ешкімді деген. Allah Teala düşmanına eyleyiz. Bunun için inşallah. Men bana нәрсесін істейдім, сөз болсын үшін түгел. Cemaat, biz mında bek ezel. Ama biz şu vakitte bek tübel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gana da tügül biz bunda. 10 gana da tügül, 20 gana da tügül. Biz tügül görmek. Ama elbette rayonunda çalıştırıp alganda elimiz bunda bek ezel. Ama iş köpülükte hemezlikte. İşlesi bir nersede. Bizimden işlegen işlerinde biz çın kömülden başlayalım. Çın kömülden ihlasdan. Men şunu anladım. Allah Teala'ga 100 dini kişi kerak mi? Bulsun bir, ihlas bulsun, bitirsin tartib çıkarır. 100 dini kişi şunda, ili 100 milletlik giderişi kişi şunda matlaşıda silkinmeydi. Allah Teala birini bile, o bir kişi tartib çıkarırlar, ihlaslık ki. Barıdık için kömürden tilek ki, Allah Teala'ga nıklap şanız, dua hem tırışılık. Kalganı bitiriz Allah
Алла Тәгаләмізі әкірімден жайлап, кешілей, дәлі Алла. Мен енді сізге ұмытпақ тілеймін. Бүгін мотор еттіріп, өзіңіздің шиғырларыңызды жақшықтырып башқарып, өзіңізге бір тәжірибе болсын. Milletке, dinге, devletimizге кішкене бір сіздің нәрсеңіз болсын, ілішіңіз болсын. Өзіңіз үшін келешекте бұл айбының пайдасын Алла бізе көрсетсін. Абдулла Тукай ижатын яратучы балалар үзләренең шигырь сөйләү осталыкларын күрсәттеләр. Карайызлар безне булмас, эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда ю керек, Солтан җиренә кит диләр. Китмибез безгә анда-мондагыдан эш кыен. Мондагы урынына ул җирдә 15 пион. Мондагы төслек дранда һәм казаклар гаскәре. Комшылар шул иске комшы. Башкалык тик фәсләре. Онда бит бардыр хәзинәне талаучылар. Шөкер, баш мужиктан сын кисәкне тарткалаучылар бар. Шөкер, без жүләрме, үзебезне утка илтеп, ник tirик? Бу кызу җирдән чыгып, тагын сәкергә ник кирик? Без күчәрбез, иң элек күчсен безнең әмсәребез. Тиз генә кузгалмыйбыз безнең әхсәребез. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш бу җирдә Тәңребез гыйзе вәҗәл. Иң бөек максат безнең хөр мәмләкәт, хөр Русия. Тиз генә кузгалмыйбыз без, иге рухы Русия. Апашык бу бер җаваптыр, сүздә түгел, басмада. Если лучше вам, туда сами пожалуйте, господа. Ахмед, менә син бүген әйбет өчен Абдулла Тукайча сөйләдең. Гомумән ни өчен бу шигырьне син сайладың? Бу бик авыр шигырь, шулай бит инде. Һәм бу шигырь белән син нәрсә җиткерергә теләдең? Һәм гомумән Абдулла Тукай иҗатына мөнәсәбәтең? Абдулла Тукай бик нык яраткан үзенең илен, шуңа күрә ул Турцияга барасы килмәй. Ул шундый патриотизм аның булганнак, шуңа күрә ул митингга чыгып бу шигырьне үзе сөйләгән шул вакытта. Әхмәт, син шундый саф татарча сөйләшәсең. Бит менә бу татар теле кем тәрбияләде? Татар теленә мәхәббәт һәм гомумән татар телен кайдан өйрәндең? Әбимнән. Әби мине тагын дыгалар укырга өйрәтә. Мин бик күп дыгалар беләм. Шуңа күрә әби белән гаиләдә без гел татар телдә генә сөйләшәбез. Әнисе, бит Клара ханым, менә шундый малай тәрбияләгәнсең, чыннан да татар егете, бит менә мондый малай тәрбияләү өчен гомумән нәрсә кирәк гаиләдә? Чыннан да менә ничек тәрбияли алдыгыз? Яратырга кирәк, бик яратырга кирәк баланы. Татарча сөйләшергә кирәк. Шушы без татар дип горурлану балага да күчергә тиеш, минемчә. Шуңа күрә дә шунда без татарча сөйләшәбез, сөйләшергә тырышабыз гаиләбездә. Әбиебездә әйтеп үткәнчә бик күп көч куйды, тәрбияләргә тырышабыз. Абдулла Тукай, шаян песи, күрше, бик чынлап керешкән эшкә үзеңләмигә. Бар уе бер бик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәге кайчан бетәр, курчагы яткан, көтми хәлю. Бер тәтик күлмәк кирәк, бәйрәм җитәр. Әписи, шәрән генә яткан, кәтекне күзлидер. Тукта, сөркенмәсмәде юк, бер дә җаны түзмәдер. Хәзер сикерер менә, хәзер тотар, хәзер басар. Ул көтүкне уйнаттыр, уйнар, үзенә шар ясар. Кайгысы юк ул песенең, тик һаман уйнау уе. Бик шаян, ай наян, уйнарга хәзер көн буе. Безнең гаиләдә без татар телендә сөйләшергә тырышабыз.
Çünkü üzübüz hem üzüm ирем de татар гаиләләрендә туып үскән. Һәм кызыбызга да кичкенәдән татарча сөйләшергә дип кушабыз. Ул рус телендә дә бик яхшы сөйләшә. Һәм инде әни, әти телендә онытмаска, аны тагын да ныграк өйрәнеп, менә шундый процесс бар әле бит әле кичкенә. Гаилә башлыгы буларак, Илсур әфәнде, гомумән бүгенге көндә татар телен ничек саклап калып була? Шул өйдә татар телендә сөйләшергә. Авылга кайтсак та әтиләргә, әби бабаларга кайтсак та бөтен җирдә татар телендә сөйләшәбез. Только шулай гына бөтенчә юк. Татарча китаплар да укый үзе. Без шунардан гына күрәбез файдасын. Только татар телендә сөйләшергә. Садикка гына йөреп, мәктәптә генә өйрәнеп сөйләп, онда татар дәресләрендә генә, алай гына бала татар телендә генә өйрәнә алмас дибез инде без. Чөнки бала татар телендә өйдә сөйләшмәсә, мәктәптә генә аны өйрәнеп булмас дибез. Бала белән күбәләк, теле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр, бу пешеп, армысын синешик. Нишексің тұрмышын, нишек кім күпішін, сөйләп бирші тізіп табалансам дезім. Мен тұрам қырларда, бұлында, урманда, ойнымын, ұшамын, яқты күн болғанда. Иркәли һәм сөйге, қояшның яқтысы, ош болады миңа шешеклер хуш есі. Тик өмірім бик қысқа, бары бір күн генә, бұл яқшы рәнҗетмә һәм тимәсен миңа. Biz çıkışımız bilen Tatar avulundan, min Tatar tili okutuşusu özüm. Üyde her vaxtıda Tatarca söyleşəbiz, Tatar halkının bütün tradisiyaların, urf-adetlerini saklap yaşarga tırışabız. Бүгенге көндә, менә күрәсезме, татар теленә мөнәсәбәт генә үзгәрде бит. Бу татар телен саклап калу өчен сезнең фикерегезчә нишләргә кирәк? Әлбәттә, инде һәр кеше гаиләдә татарча сөйләшергә тиеш, шушы урф-гадәтләрне сакларга тиеш, үз телендә һәр җирдә аралашырга тиеш, мәктәпләрдә татар теле дәресләренә балаларны яздырырга һәм күбрәк инде мәктәптә дә өйрәтүне дәвам итәргә кирәк дип уйлыйм. Татар телен белү, ул гомумән балага нәрсә бирә? Менә сезнең фикерегезчә? Тарихны белү, аннары соң урф-гадәтләрне белү һәм инде менә без үзебез белгән кадәр үзебезнең урф-гадәтләрне, телне саклап калып балаларга бирә алсак, оныкларга тапшыра алсак инде, менә шу безнең өчен бик олы бәхет һәм шатлык. Бәйгедә катнашучылар арасында Габдулла Тукайга багышлап шигырь язучы шагыйрь балалар да бар иде. Шулар арасында Раил Гиздатуллин. Исемен сагыз, Тукай абый диярмен, шу әле һәм суанасын. Баебыз да беләбез, былтаның алдаганынан шын күңелдән көләбез. Син язган шигырьләрне бер кайчан онытмабыз. Яраткан шагыйрьбез, син Тукай абыйбыз. Бәйрәм бүген чыннан да Тукай абый туган көн. Зур шатлык бүген дөньяда татар үсә көннән-көн. Мин мәчет конкурсында бик күп катнашам. Бу инде минем 4нче тапкыр катнашуым була. Бу шигырьне мин монда килергә дип яздым һәм бу Габдулла Тукай турында кызыксынам һәм аның шигырьләрен һәм аның хикәяләрен саклап каласы килә. Шигыреңнең исеме ничек? Яраткан шагыйрьбез. Менә сез Эльвира ханым, аның әнисе буларак, бит Раилның әнисе буларак, гомумән татар теле сезнең идә нинди дәрәҗәдә һәм гомумән Раил татар телен менә шул камил рәвештә кемнән өйрәнде, кайдан өйрәнде һәм бүгенге көндә ничек татар телен саклап була? Бүгенге көндә минем уйлавымча татар телен чыннан да саклап калырга кирәк дип уйлыйм. Әлбәттә, без гаиләбездә барыбыз да татар теленә сөйләшәбез, татар теле буенча үткәрелгән барлык бәйрәмнәрдә катнашырга тырышабыз. Үзем генә түгел, һәм балаларны да бу юнәлешкә өндим. Шуңа алар төрле бәйгеләрдә катнашу өчен шигырьләр чыгаралар, әкиятләр язабыз. Татар телен саклап калу мәктәптән, гаиләдән һәм бер-берсенә бәйләнеп килергә тиеш дип уйлыйм. Барча бәйгедә катнашучылар дипломнарга һәм китапларга лаек булдылар. Призлы урыннар яулаучылар акчалата сертификатлар белән дә бүләкләнде. Кадерле тамашачыларыбыз, шуның белән бүгенге әзерләнгән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау-сәламәт булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.